Сәлем достар! Сәлем! Тизрәк безгә кушылыгыз, чөнки без тиззарядкабызны башлыйбыз. Беренче күнегү башыбызны алга, артка иябез. 1, 2, 3, 4. Булды, икенче күнегү. Хәзер кулларыбызны билгә куябыз һәм як-якка иеләбез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Өченче күнегү. Хәзер урыннарыбызда атлыйбыз. Кулларны алга, артка йөртәбез. Дуслар, бүгенге шулар иде. Безнең белән булыгыз, тиззарядка ясагыз, сәламәт булыгыз. Ә бүгенгә хуш-хуш! Хуш-хуш!